Ол бит ул менә алып кайткан ризыкны пешерүе бер нәрсә түгел. Ул бит ул үзегез беләсез инде. Шулай итеп булмады. Булмады. Ул авырлыкларга түзә алмады. Бер көнне кайтты да мен гастрольдан кайттым. Әле мин пошый менгән чагы ул минем машинам үстенә пошый менгән чак. Әле нәрсәләр булган синең тормышыңда? Шак катып утырам. Шак исән калдым мин. Мин бит үзем руль артында йөргән йөри торган кеше әле. Пошый менеп машиналарыма шок кайтып кирдим үйме. Шул вакытны ул бит мине инде кучаклап каршаларга тиеше. Ул тавыш чыгарды. Син гастрольдән дә нәрсә эшә бирдең? Каты иттереп мине зыңкып итеп җибәрдем. Алай иткән юк гомердә дә. Мине монда бик зур не чыкты инде мә. Шыш чыкты. Мин чакырттым табипларны. Табиплар килделәр, мен әйтәм, танымаслар әле. Юк, шунда паспортымны биргәч. Дый теге кыз әйтә, сез бит ти Гүлнара Тимирҗанова дый. Юк, мен әйтәм. Мен Гүлнара Тимирҗанова түгел дисе. Юк деймен. Ярар инде дый, аңладым, аңладым да ярар дый. Шулай иттереп, анда бит теге участковый дигән кеше була бит әле. Ул сораштыра, нәрсә булды? Ну, мен әйттем инде, мин бит менә йөрәк күңелем яралы хәзер. Мен әйтәм, менә шулай булды. Әйдәгез үйгезгә барыйк әле. Әйдәгез моны бирәбез штраф аңа дип. Мен әйтәм, штраф биреп аңа ни эшлисез? Аны мин түлим бит аңа дидегез. Аны мен әйтәм, мин түлим бит. Шуннан соң ул аның белән теге сүз генә сөйләшим дип килеп кенә сүз генә сөйләп китте. Алай итмәгез, булай итмәгез, яхшы яшәгез дип. Шуннан бу Ильер дигән кеше әйтә, миңа мондый хатын кирәк түгел. Син дей, әгәр дә дей, монда дей, инде дей, мондай хезмәткәрләрне чакыргансың икән үе. Булды дей, чыкты да китте. Шуннан бирле 19-нчы ел ул. Мин аны бит моңа кадәр гафу иткән идем. Әле безнең 16-нчы елны ул китте Мәскәүгә, мин кичкенә бала белән утырып калдым. Уяндым да мин иртәнге сәгат 6-да кер кер менә ди контактка кер ди вконтакте бар бит безнең кер әле ди шунда ди кем әйтәме Аллаһ та әйтә ниндидер кешеләр кирип карадым карадым шул элекеге йөргән бер хатын кыз белән миңа кадәр йөргән бер хатын кыз белән аңа өйләнмичә миңа өйләнде нишәптер кирип карасам Замира анда ул куйган аның белән үзенең мин ничек дип әйтим мен бу мин моны ничек тә сөйләргә белмим анда мин күрдем ул хатын белән әйткәндә никахларын ул хатын белән никахы ул хатын белән бала алып кайткан вакытлары минем машинама утырып нидән чыкканнарын роддомнан бала табу йортыннан мин шак каттым Мин жылый башладым. Янымда кишкене бала ята, жылыйм. Мин гомумен бу кешене белмәгәнмен, әйтәм, нәрсә бу? Мин 5 килограммга ябыктым, Замира, бер сутка ичендә. Мин урамга чыга идем дә, Равия апа күршебез әйтә иде. Гүлнара, син әле уртасыңмы? Син бөтенләй беткәнсең бит, нәрсә булды сиңа ди? Мин әйтә алмыйдым, чөнки мин әйтә алмыйдым. Мин әйтеп булмый, беренчектә. Мине беркем дә белмәде, апалар да белмәде. Бер ни кадәр вакыт узгачтанга да шалтыратып шулай сөйләдем. Мин бу кешене яраттым бит инде. Нык яраттым. Шул вакытны теге хатын да белмәгән. Һәм шунсы икегезнегезнә башын әйләндерә. Икегез әле мәшһүр өченчесе дә бардыр, Замира, әле дүртенчесе дә бәлки бардыр, белмим мин. Беләсем дә килми, әмма ләкин бу нәрсә белмим, мин шунсына инде шатмын бүгенге көндә. Шулай да язмыш миңа барыбер бирде кыз бала бу кешедән. Әйтәләр бит әле, ничек әле, бәхетсезлек бәхет китерә дигән. Әйбер дә бар, әйтем дә бар. Шулай итеп мин моны кабул иттем, ну кабул итәр алдыннан бик катып бит. Бу бит яра. Яра. Анарсың, бу кеше миннән гафу үтенде. Бир миңа диде, шанс диде. Шанс бир диде. Бирдем. Гафу да иттем кебек. Әмма ләкин тагында. Шунда гына миңа кирәге сау бул дип әйтергә. Мин чөнки курыктым, Замира. 2 яшьлек бала белән
карьерамны да бит инде ныгытып бармадым мин теге. Дәими гастрольләргә чыгып йөрмәдем. Бу кешегә ышандым. Мин синең җыр иҗатыңа акча бирәмен. Курыкма диде. Шанда. Шанасын килде шушы әйбергә. Бик күп. Һәм бу кеше үзе безнең бизнеска алган бурычларын миңа калдырып чыгып китте. Бүгенге сөкендә инде әлхамдуллах менә 17-нче елдан бирле шушы халат белән яшадым. Әл бу елгына әлхамдуллах адвокат ярдәме белән шушы әйберләрне җиңеп чыктык дисәм дә була. Кире кайтырга да уе бар дигән сүзләрен ишеттем. Юк, булмый ул. Андый әйбер булырдай түгел. Балабыз исән-сау булсын. Гомумән, мин нәрсә әйтәм инде.